Assalamu alaikum, muhterem milletteşler. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Күңелне үзенә тартучы нәрсә кешене яхшы хылкы белән яхшы гадәтләрендер дигән Ризаетдин Фәхреддин. Тормыш катлаулы булса да, бер-берегезне кадерләп саклау, авыр сүзләр әйтмичә үткәрик аны. Бәйрәмгә тең җомга көннәре нурлы мөбарәк булсын. Динебездә, дин исламда, чыннан да җомганың хакы бик олы, бик мәртәбәле. Һәм әлбәттә инде Ал-Хәбәр белән танышабыз. Җомга вәгазендә сүз якынлашып килүче Рамазан ае һәм аның фазиләтләре хакында булыр. Ярдәм тернәкләндерү үзәге мөгаллиме Фәнис хәзрәт Мингәрәев нәсихәтләре. Сәламәт тәндә сәламәт акыл, саулык балалар бакчасыннан кайгыртылырга тиеш. Сабыйлар белән бергә тәнне язып алырбыз. Дөньяда ниләр булып ята? Нигериядә юл хәрәкәтен бии-бии көйлиләр, ә Байкал күлендә зур хоккей ярышы узган. Балаларның сәламәтлекләрен саклау һәм ныгыту балалар бакчасында беренче урында тора. Көндәлек гимнастика, икенче төрле әйткәндә зарядка баланың физик һәм уйлау, фикерләү сәләтен үстерә. Ата-анадан соң кәефсез калган баланың кәефен күтәрәм, шук булган баланы дисциплинага өйрәтә, оялчан балага активрак булырга ярдәм итә. Шөгыль вакытында физкульт минуткалар һәм хәрәкәтле уеннар шулай баланың сәламәтлеге өчен бик мөһим. Талны яшьтән бөгү дигән әйбер бар безнең халкыбызда да. Тукайда әйткән, картаеп каткач буыннар эш белү уңайсызлык. Шуңа күрә үзенең сәламәтлегенә юлдаш буласы күнегүләрне гомерлек бер гадәт итү мәслихәт. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Адам баласы гомер буенча гел хәрәкәттә булырга тиеш. Хәрәкәттә энергия туа. Моны сабыйларга карап та күзәтергә мөмкин. Шуңа да без бүген балалар бакчасына килдек. Аларның физик активлыгын ничек үстерәләр, шуны күзәтик әле. Физкультура белән шөгыльләнү балаларның сәламәтлегенә турыдан-туры бәйле. Ул иммунитетны күтәрә, көне буена җитәрлек дәрт, кәеф бирә. Шул сәбәпле балаларның иртәсе физик күнегүләр белән башланып китә. В нашем детском саду каждое утро в определенное время включается музыка. Безнең һәр иртә музыка белән башлана. Балалар ишетүгә үк аңлап ала. Димәк, иртәнге күнегүләр вакыты җиткән. Спортзалга ашыгалар. Олырак төркемнәрдә балалар мөстәкыйль рәвештә дә күнегүләр ясый ала. Хәрәкәтләрне ятлап бетерделәр инде. Күнегүләр күңелле, шаян ритмлы музыкага үрелеп бара. Балаларны җәлеп иткән әйбер дә шул. Монда алар сикереп, йөгереп, шаярып, күңел ачалар. Укытучыларын да тыңлыйлар табигый. Күнегүләр беткәч, уйнап та алалар. Стараемся развивать дополнительные услуги. Гадәти күнегүләр белән беррәттән өстәмә спорт секцияләрендә ачабыз. Әти-әниләре соравы буенча беркемдә дә булмаган теннис секциясын ачып җибәрдек. Хәрәкәттә бәрәкәт. Игътибар итсәгез, физик тәрбия белән бергә фикер йөртү сәләте дә үсә, үзгәрә. Тенниска балалар атнага 2 тапкыр йөриләр. Балалар бакчасы өчен гадәти булмаган, әмма бик актуаль спорт бу. Олимпия уеннарына кергән спорт түрі белән сабыйлар таныша, кагыйдәләрен үзләштерә, уйный башлый. Бу спорт игътибар һәм стратегик фикерләүне сорый. Большой теннис в нашем саду проходит уже 2-й год. Зур теннис түгәрәге безнең бакчада инде 2нче ел эшли. Халыкара 10S системасы буенча шөгыльләнәбез. Тенниска йөргән балаларның координацияләре яхшыра. Аларның физик халәтләре, моторикалары, күз күреме камилләшә. Күргәнегезчә, зур теннис өчен профессиональ корт кирәкми. Кечкенә балаларга спортзалда җитә. Физик күнегүләр балаларга гына түгел, һәркемгә кирәк. Шуңар физкультура укытучысы иртән балалар бакчасы хезмәткәрләре өчен дә дәрес уздыра. Тәрбиячеләр шул рәвешле энергия туплый, үз эшләрен тагын да яхшырак башкара. У сотрудников нашего детского сада нелегкая работа. Тәрбиячеләрнең эшләре җиңелләрдән түгел. Алар көне буе балалар белән физик эштә үтиләр. Мин моны күреп, бакча хезмәткәрләрен гимнастикага чакырам. Фитнес элементлары кергән тренировкалар үткәрәм. Футбол, резинка кулланабыз. Нәрсә генә дисәң дә, балалар бакчасы сабыйларны төрле яклап тәрбияләүдә зур урын били. Монда нәниләр яңадан-яңа әйберләр өйрәнеп тормышны күз аллый башлый. Музыкаль, сәнгати һәм әлбәттә физик тәрбия алалар. Бүгенге заманда әти-әниләрнең балалары белән сөйләшергә вакытлары бик әз кала. Ә бит бала белән ата-ананың аралашуы бик мөһим әйбер, чөнки бу тәрбиянең бер өлеше. Һәм баланың кечкенә чакта өйрәнгәннәрен үскәч аның характеры формалашуга йогынты ясамый калмыйм. Балаларыгызга күбрәк әкиятләр укыгыз, алар белән шигырьләр ятлагыз.
Халыкара хатын-кызлар көне язның беренче бәйрәме 8 мартта шаулап, гөрләп узып китте. Ә бит ятлаган шигырьләр күңелдә, алар бер кая да китми. Шуңа күрә балаларыбыз әниләрен зурлап шигырь укый. Üstümdeki külmegime küpler karısı kıvana Kıyamtıkta kalbiler sırap koyatık da Eniyemdim benim fabrika tadı kışı Bir ben genetik elel o tıkkeni kişi Рәфис Кырымбан туган көн бүләге бүген бада мине котлый, һәммәсе бирә бүләк. Әтти кутшак алып кайткан, әнием теккән күлмәк, апам макмай бүләк итте. Чикшин түгел, әрмидә, шын макмайдан башка миңа кирәк түгел берни дә. Әниемә булышам Нәҗип Мадияров, мин әнигә булышам. Тавык сават юышам, шыстарган савыт сабаны, шүрлекләргә куышам. Мин әнигә булышам, урын җирләр җыешам. Иртәнгеләргә су сибәм, кирләрне дә уышам. Мин әнигә булышам, идәннәрне юышам. Әни кебек эш остасы булу өчен тырышам. Физкультура Газинур Мурат, көнде күнегеләр ясым, гер күтәрәм, туп тибәм, шак катмасыз. Әгәр мәшһүр чемпион чыкса мине, көз җитәрлек бәйгесендә эшләрем уңмасам да, шак катмасыз дим, димен хәер. Чемпион булмасам да, көчләнеп булып чыгып, Үсәсем килә тизрәк, туган телне сакларга да, туган телне якларга да сәламәт акыл кирәк. Нигә бүген бөтен ширдә шашаклар балты бездә? Нигә кыяф кылып кары беләбез кәмме безнең дә? Бүген әниләр бәйрәме, бүген ширдәдән тана, кыяф суаклар бүген, кылар суна сыплана. Күренекле татар әдибим, прозаик Татарстанның халык язучысы Аяз абый Гыйләҗев турында берничә кызыклы факт. Аяз Гыйләҗев гомере буе көндәлекләр алып бара. Җомга көн кич белән һәм әтәч менгән читәнгә повестлары өчен 1983 елда Габла Тукай бүләгенә лаек була. Хатыны Нәкыя апа белән яшь аермалары 9 ел булган. Алар 1957 елның мартында 3 көн гөрләтеп туй итәләр. Туйга акчаны язучының коллегасы Галимҗан Сагыйдуллин биреп тора. Табынга кәләш күп итеп кыйка кайната. Туй күлмәген дә үзе тегеп кия. 2002 елның 13 мартында Аяз абый вафат була. Аяз абый Гыйләҗевне без туры сүзле публицист буларак та искә алырга тиешбез. Мисал буларак аның 1991 елда Ркай Зәйдуллага язган хатыннан цитата китереп узыйм. Без татар әдәбиятын бәләкәй генә читлектә күрергә гадәтләнгән. Безгә бәләкәйлек рәхәт. Шул читлектән чыга алмыйбыз. Үз арабыздан теләсә кемне классик дип игълан итәбез дә, бөек дип кул чабабыз һәм дөнья мәйданыннан үзебезгә урын таләп иткән булабыз дип тә яза ул. Аяз абыйны бу көннәрдә Адымнар мәктәбендә дә искә алдылар. Бөтен дөнья татар конгрессына делегат булып килгән Венгриядән Римма Хасанова һәм татар язучысы Аяз Гыйләҗев аларны нәрсә берләштерә? Әйдәгез әле бергә ачыклыйк. Озакка сүзмичә җавап бирәм. Аларны бәйләүче кеше Арпад Галгоци. Кем соң ул Арпад Галгоци дип уйлаучылар да булыр. Сүз башында Аяз Гыйләҗев булыр. Искә төшереп үтим. Бөек татар язучысы Аяз Гыйләҗев 1928 елны Сарман ягының Шукмарлы авылында туа. Талантлы, тирән фикерле егет булып җитлегән. Кызганыч ки, аны ул еллардагы сәяси репрессиядә читләп үтми. 1950 елда советларга каршы пропаганда өчен дип аңа яла ягалар. 22 яшендәге Аяз ирегеннән мәхрүм ителеп ГУЛАГ системасындагы Караганда лагерына сөрелә. Нәкъ менә шунда ул Арпад Галгоци белән таныша. В нашей стране живет Безнең өлкәдә венгр кешесе яшәде. Аны Горур венгр диләр иде. Бу елның март айында ул кызганычка каршы мәхрүм булды. Бу кеше Арпад Галгоци. Ул 1953-54 елларда Аяз Гыйләҗев белән бергә ГУЛАГта утырган. Тоткынлыктан соң да Аяз Гыйләҗев аны онытмыйча китабында бу Горур венгр турында яза. Арпад Галгоци ГУЛАГта чагында Толстой, Достоевский, Чеховны укый. Рус телен камил үзләштерә. Инде иреккә чыккач 1919-1920 еллар рус проза әсәрләрен тәрҗемә итә. Шулай ук Пушкинның Евгений Онегин
әсәренә алына һәм аның тәрҗемәсе иң яхшы дип санала. Тәрҗемәләре өчен күп кенә әдәби премияларга лаек була. Ояз исән вакытында ук минем бит Венгриядә достым бар иде дип, Мәскәүдә югары курсларда венгрларны эзләп тә карады. Ул вакытта ул илемтәгә чыгарга да курка иде. Ояз теге тоткынлыктан кайтканнан соң гомумән элеккеге дуслары белән аралашудан шикләнде. Шуның өчен тагы мине төрмәгә утыртырлар дип яшәде ул гомер буе. Алар моннан соң бер кайчанда очрашмыйлар. Аяз Гыйләҗев 2000 елда вафат була. Арпад Галгоци әле исән-сау иҗатын дәвам иттерә. Алар Рита Хәсәнова белән берлектә Мадьяр илендә татар мөхите булдыралар. Сабан туйларын бергә оештырып йөриләр. Очраклы рәвештә Арпад әфәнде Казанда Аяз Гыйләҗевнең гаиләсе һәм балалары исән икәнлеген белеп ала. Моңа бик шатлана. Ниһаять, виза ясатып, Казанга хатыны Каталина белән килеп тә төшә. Аны Гыйләҗевләрнең зур гаиләсе бик җылы каршылый. Бу күрешү, әйтәм бит, яхшы кешеләр аркасында булды. Бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Венгр консульствосы, менә алар хәзер Венгриягә кайтып киттеләр. Алар бик зур ярдәм күрсәттеләр. Әлбәттә инде Рита Хәсәнова. Ул бөтен презентацияларда катнашып, безнең республика исеменнән рәхмәт сүзләрен әйтте. 2022 елның август айында Бүтән дөнья татар конгрессы делегаты булып Рита Хәсәнова Казанга килә. Аяз Гыйләҗевнең гаиләсе белән очраша. Сөендергәне дә шул. Гаҗәеп тирән һәм эчкерсез бер елга сузылган дуслык туганнары һәм дәвамчылары аша мәңгеләшә. 2023 елда Рамазан айы 23 мартта башланып китә, ягъни ул көнне таң беленгәнче без уразага керергә тиеш булабыз. Уразаның соңгы көне 20 апрельгә туры килә. Ә инде 21 апрель көне уразага ите була. Беренче таравих мәчетләрдә 22 март көне укыла, ә соңгы таравих 19 апрель көне булачак. Аллаһы Тәгалә киләсе Рамазан айын хәерле итеп, тынычлык, иминлек һәм саулык, сәламәтлек белән каршы алырга һәм үткәрергә насыйп итсен иде. Ураза айының фазиләтләре нәрсәләрдән гыйбарәт? Булар хакында Ярдәм мәчете имамы Фәнис хәзрәт Мингәрәев сөйләп узар. Җомга вәгазы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җомгаларыбыз изге мөбарәк була күрсен. Шушы мизгелләрдә сезнең белән уйланыйкчы. Без Рамазанга хәзерләнәбез. Рамазан безнең өчен бит улы нигъмәт. Һәм инде уйланып карасак, Аллаһ Хак Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә ничек дип әйтә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вад-духа вал-лайли иза саҗади. Ике үзенең нигъмәте белән вәгъдәсен антын бирә Раббыбыз. Нинди вәгъдәләр белән? Якты таң белән ди, һәм каплап алынган төн белән ди. Уйланыйк, менә шушы Рамазан вакытлары җиткәндә якты таң ул нәрсә дип безгә мөрәҗәгать итсен Раббыбызның? Әй бәндәм, уян, йоклап ятма. Шушы мизгелләр олы нигъмәт. Шушы вакытта үзем сиңа саваплар һәр нигъмәт өчен бирәчәкмен. Һәм дә инде һәрбер изгелегең сансыз күләмдә бәрәкәт булып артачак дигән вәгъдәсе һәм мөрәҗәгате түгелме Раббыбызның? Акаплап алынган төн икән. Әй бәндәм, бүгенге көнеңне үткәрдең, менә хәзер инде каплап алынган төндә син ризыклана аласың, ризыкның тәмен белә аласың, үзеңнең тормышыңның шөкрен аңлап, миңа рәхмәтеңне укырга вакыттыр дигән әмере түгелме? Шушы әмерләрне һәм шушы мөрәҗәгатләрне җәмәгать ишетик. Бу мизгелләрне кулыбыздан ышкындырмыйк, форсатны җуймыйк. Ә инде кылган изгелекләребез Раббыбызның рәхмәте булып, ике дөньяның олуглыгы булып, һәммәбезгә дә, һәм гаиләләребезгә дә бәхет, игелек, сәгадәт булып торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенә керешәбез. Студиябездә кунакта Зәкят хәйрия фонды хезмәткәре Динар Заятдинов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Динар. Динар, бүген инде безгә нинди яңалыклар белән килдегез? Яңалыклардан инде без Рамазан аена әзерлек бара инде. Зәкят хәйрия фондын беләбез. Ул бит инде күпчелек халык безнең зәкятләрен Рамазан аенда түләргә тырышалар. Асылда һәр кешенең үз датасы булса да,
Аннан тыш бит инде ифтар, фидия ул безнең эшебез шундый, асылы мохтаҗларга ярдәм итү күбрәк инде Рамазан аенда. Безнең эшебез Рамазан аенда инде бик каты шуңа әзерләнәбез әлегә. Мобилизацияләнгәннәргә ярдәм дә соңгы планда түгел дип беләм. Менә безнең бушны алып бар. Безнең сайтта һаман җыю алып барыла, мобилизацияләнгән егетләргә име. Алла бирсә, менә безнең инде мөфтиятебез тарафыннан тагын шул барып килү, аларга ярдәм алып бару планлаштырыла. Алла бирсә, бу көннәрдә инде иншалла көтәбез инде. Исән-сау барып кайтырга насыйп булсын. Әмма Рамазан аенда ифтарлар, ланчбокслар әзерләү ул шулай ук сезнең карамактамы? Ифтарлар инде бездә Зәкәт хәйрия фонды үзе ифтарлар оештыра. Без инде ифтарларга безнең шулай ук сбор ачык. Biz indi менә үткән елны Рамазан аенда 34 республикасының 34 мәчет мәдрәсәләрендә 34 ифтар оештырылды. Инде бу елда шуннан да кимрәк кимен куймаска тырышабыз. Алла бирсә, инде теләгән кеше шулай ук ярдәм итә ала, үз өлешен кертә ала инде. Шул. Бүгенге ярдәмгә мохтаҗ бала турында сөйләбез, ул кем? Бүгенге көндә безнең ачык сбор ул инде Шарипов Адель исемле егетебезгә, әнисе белән ул yetişкән. Инде анарга 16 яшь тирәсе, инде 16 тулаган әле бугай. Ул аның диагнозы ДЦП инде. Ничегрәк аның тарихы, ул гомумән әнисенең йөклелеге әйбәт бара. Ләкин инде Аллаһ Тәгалә шулай насыйп иткән, бала иртәрәк туырга насыйп була. Ул инде иртәрәк туа, шул иртәрәк туганда инде шул авырлыклар килеп чыгу аркасында инде тайпылышлар. Шул сәбәпле инде аның диагнозы шундыйга бик күп диагнозлар куялар кичәдән үк инде беренче диагнозы 7 айдан куя башлыйлар инде. Бик күп дәвалану курслары, бик күп реабилитация курслары үтә инде ул. Хәзерге вакытта инде аны әнисе үзенчә аңлый, якыннары гына үзенчә аңлый, үзенчә аңлата белә, ул акыллы инде аның теге зәгыйф түгел дип әйтик инде. Ләкин инде менә физик күнегүләр, инде шушы физик яктан мышцаларны селкетү аңа бик авыр бирелә, шуңа күрә аның сөйләве дә һәм инде селкенүләр дә инде авыр. Без инде аны әнисе ялгыз гына тәрбияли. Biz indi şuşu гаиләгә инде киләсе реабилитация курсын инде үтәргә ярдәм итәргә булдык. 60 мең җыю инде суммасы. Ничегрәк ярдәм итәбез? Тагын бер кат искә төшереп китик инде. Безнең иң гади һәм иң кулай усул ул әлбәттә безнең сайтыбыз аша zakat.rt.com сайтына керәбез дә Шарипов Аделне табып инде анарга ярдәм итеп була. Анда ике усул, беренчесе сайтыбыз аша, икенчесе карта номерына күчереп. Киләсе җиңел усул ул да булса SMS аша 77-15 кыска номерына без инде зәкәт сүзен язабыз да, буш ара калдырып инде кирәкле сумманы яза алабыз. Сумма язмасак инде SMS-ның бәясе 50 сум, суммасын язсак инде мәсәлән 200 дип язабыз икән, зәкәт буш ара калдырып 200 дип язабыз икән, 200 сум күчерелә инде димәк телефоннан баланстан. Һәм инде шулай итеп ярдәм итеп була. Һәм өченче иң гади усул ул да булса безнең инде 225-33-22 телефон аша шалтыратып белешергә инде. Яисә китереп бер буламы да ничек? 225-33-22 телефоныбыз. Бик зур рәхмәт, әзер саваплары насыйп булсын. Шушы балаларга да файдасы, шифасы тизен рәхмәт. Исән-сау йөрегез. Ярдәм фонды әледән-әле кызыклы, файдалы, кирәкле чаралар уздырып тора һәм шулар хакында сөйләшү өчен студиябызга кунакка Ярдәм мәчете имамы Рафис хәзрәт Сайфуллинны чакырдык. Ассаламу алейкум. Ва алейкум сәлам ва баракатух. Изге Рамазан айлары белән. Амин, шулай булсын. Ул якынлашып килә. Хәзрәт, менә ниндирәк чаралар үткәрәчәкбез, Алла бирсә, bir көндә көне буе бик каты күп чаралар планлаштырыла. Шулар хакында сөйләгәле. Иң кызыгы, әлбәттә, күрмәүчеләр өчен Гыйбадәте Исламия китабының кабарынкы басмасы. Аллага шөкер, инде без тик тормыйбыз, гел дәвамда нидер эшләр алып барабыз. Һәм инде Рамазанга багышлап яңа бу китаплар чыкты. Электән-элек инде безнең Кураннарны араб телендә һәм инде татар, рус телендә бастыру каралган иде. Һәм инде һәр кеше килеп үзеннән һәм инде гаиләсе исеменнән бу Куранны бастыра ала иде. Хәзер инде бераз гына
жайлырақ булсын өчен. Бераз гына инде кешеләргә гел укый торган дәгалар кирәк күбрәк бит. Шулай бит. Гыйбадәт ислами нәкъ инде ул менә безнең кыска сүрәләр, ничек намаз укырга, тәһарәт ничек алырга, менә бу ниләрдә инде юнәлештә кыскача гына кулланма күбек бер мәгълүмат һәм инде ул электән элек безнең галимнәребездән калган китап. Шуңа күрә аны бастыру ул бик мөһим һәм кирәкле иде күптәннән. Һәм инде менә бүгенге көндә Рамазанга багышлап аны чыгардык. Кешеләр бик көтеп алдылар аны. Чөнки Кур'ан уку ул бер, һәм менә инде бөтен йолаларны дөрес итеп үтәү һәм инде намаз уку тәртипләренә керү ул инде башкача. Һәм инде бүгенге көндә Ярдәм мәчете, Ярдәм фонды менә бу ислам белән кызыксынучы кешеләргә мондай җавап бирде. Күрмәүче кешеләр шулай ук инде ислам белән кызыксына, аларга да нидер кул астында ята торган, гел стәл өстебездә ята торган китап кирәк, һәм инде менә бу китап әлегә барлыкка килде иншалла. Аллаһка шөкер. Ул китапны бары тик Ярдәм мәчетеннән генә табып буламы? Ул бит әлбәттә инде китапханәләрдә табып булмый, аны китап кибетеннән алып булмаячак. Аны сездән махсус заказ белән кайтарталар. Кызганычка каршы, әлбәттә менә бу дини китапларны бастыру белән күп типографиялар шөгыльләнми. Хәтта инде менә бу Брайль системасы буенча бастыра торган типографиялар булса да, алар дини китапларны сирәк чыгара. Шуңа күрә инде бездә Казанда иң уңай урын кайда дип әйтсәгез, әлбәттә Ярдәм мәчете, чөнки бу безнең үзебез уйлап чыгардык аны дип әйтик инде, аның редактурада махсус типография бар, һәм инде редактурында безнең хәзрәтләр аша узды. Шуңа күрә инде менә бу китапны бездән ала аласыз, һәм инде әгәр дә кемдер Рамазан аенда яңадан артык изгелек эшлим дисәгез, сез ул инде бу гыйбадәтул исламияне үзегез бастыра аласыз, үзегезнең туганнарыгыз исеменнән, һәм инде без аны күрмәүче, мохтаҗ булган, бу инде гыйлемдә мохтаҗ булган кешеләргә таратачакбыз. Менә бу изге Рамазан айларында әйтәләр бит инде, Илдар абый, беләсез, 70-тән алып 700-гә тапкыр саваплы эшләр, саваплары арта дип әйткән, бер инде изгелек өчен. Һәм инде менә бер китапны бассагыз, иншалла, 700 китап бастырган кебек була. Инде 10-ны бастырсагыз, үзегез саныйсыз, бик зур дәрәҗәгә ия була аласыз, иншалла. Чәршәмбе көнне 15 мартта шулай ук безнең күренекле хезмәттәшебез Рифат әфәнде Юсуповны искә алу мәҗлесе дә уздырылды. Менә аның хакында да әйтеп узыгыз. Рифат абыебызны искә алабыз, аның китүебез безнең өчен бик авыр итеп кичердек. Әлбәттә инде дини чыгышлар, дини программалар оештырды. Үзе дә безнең мәчетебезнең гел йөри торган дип әйтик инде, аксакал дип әйтерлек түгел инде, ләкин инде гел йөри торган кеше иде, безнең мәчеткә гел сугыладыр. Ярдәм мәчете исеменнән һәм инде Ярдәм мәчетенең хезмәткәрләре исеменнән аның гаиләсенә һәм инде туганнарыбызга менә бу кайгы белән уртаклашу сүзләрен әйтәбез. Аны иншалла онытмаска тырышырбыз һәм инде гадәттә менә бу искә алу чараларында уздырырга тырышырбыз иншалла. Амин. Әйтегез әле, менә Рамазан аена санаулы көннәр генә калып бара. Ярдәм мәчете ел сайын Рамазан аенда зурлап ифтарлар оештыра, кешеләргә төрле ланчбокслар таратыла. Бу елда ул эш алып барылачакмы? Иншалла, әлбәттә, менә 1500 кеше дип бүгенге көнгә исәпләнә. 1000 ланчбокс таратачак һәм 500 кешене инде без утыртып ашатачакбыз. Шулай ук инде башка төбәкләрдән, Рәсәй төбәкләреннән күрмәүче кардәшләребез килә. Безнең инде ураза тотыр өчен махсус киләләр кешеләр, чөнки аларга иләрдә ифтар, сәхәр мәҗлесләрен пешерү, алар артыннан кибеткә йөрү авыр. Алар монда киләләр, бөтенесен инде без оештырабыз. Һәм инде шулай ук күп кеше сорый башлады безгә инде, фидия садакасын сезгә китерсәк буламы, ураза тота алмадык, кая акчаны куясыз да инде. Менә бу ланчбоксларга һәм инде ифтар мәҗлесләренә без аны кулланачакбыз. Шуңа күрә кем фидия садакасын, кем фитра садакасын кая бирим дип уйлап торса, менә инде Ярдәм мәчетенә китер аласыз, күрмәүчеләргә, мохтаҗларга, гарип гурабаларга менә бу акчагыз барачак һәм инде бу турыдан-туры менә кая дисәгез, менә инде гарипләргә иң дөрес юл кайда без үзебезнең акчаларыбызны, садакаларыбызны китер алабыз, менә бу изге Рамазан айларыбызда. Иң гадел һәм иң хәләл усул булачак. Иншалла. Менә ифтарда катнашырга теләгән кеше анда һәрбер урамдан узып баручы кеше дә сезгә керә аламы, яисә анда алдан ук язылырга кирәкме? Әлбәттә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләребезгә кереп, без менә хәзер экраннарда күргән QR-кодлар аша кереп, тыңлый аласыз, белә аласыз, шуңа күрә язылыгыз һәм тыңлагыз. Ярдәм мәчете имамы Рафис Кадер Сәйфуллин белән саубуллашабыз. Сезгә уңышлар. Бик зур рәхмәт. Рамазан айыны башланырга санаулы көннәр генә калып бара. Менә шушы көннәрдә республикабызда Чиста мәчет дип аталган акция башланды. Әлеге акция уңаеннан республикабыздагы бик күп кенә мәчетләрдә өмәләр үтте. Бик матур, бик кирәкле һәм урынлы гамәл дип саныйм.
Müslümanların turmuşunda, din kardeşlerimiz turmuşunda tağın nindi yanılıklar var. Bular hakkında gadetayışa Doğalı Cihan sahifesi beyan iter. Hemen oğalı barışçısı Leysen Gaynullina. Hayırlı gün muhterem din kardeşlerimiz Respublikabızda hem şit tübeklerde yaşayışı millettaşlar. Birlikte Бараба даласы орқылы узган федераль трассы буйында урнашкан трак пунктларының берсе. Бу бұрынғы Татар авылы білімлі қошаматын алган кеше хөрмәтенә аталган дигән риваят сакланган. Хәзерге вакытта Совет хакимияте елларындагы кебек күп кеше яшәм бирде, ләкин авылда яшәүчеләр үз традицияларын хөрмәт итә саклый. Күптән түгел авылдашларның уртак тырышлыгы белән төзелгән яңа мәчет моңа дәлил булып тора. Ул рәсми рәвештә әлегә ачылмаса да, җирле мөселманнар анда гыйбадәт кыла. Теманы Елена Софиуллина митер. Белихтада бу тирәдәге шактый авыллар кебек күл янында гына урнашкан. Соңгы статистика буенча монда 200-гә якын кеше яши. Федераль трассада авыл тормышында зур роль уйный. Белихта кешеләре дә авылны, юлга чыгучыларны саклау максатыннан биредә мәчет төзергә булган. Вәли Әхмәт Билданов 20 ел мәктәптә тарих укыткан, авыл музеен булдырган, ә пенсияга чыккач, җәмгыяви һәм дини эшчәнлек белән шөгыльләнүен дәвам итә ул. Бу инде семейный реликвия деп айтамыз мы. Неме деп айтамыз? Менің бабамнан қалған қартым. Ол когда-то Кошкульский мәдрәсәне оқып шыққан, соңғы яғын ол молла болып Тармакөлдә эшләгәндә. Да, бұл 1878 елныкы. Я инде қадірләп тұтқалы пришло. Инде мирас итеп қалдырған қартадан меңа балалары көп иде. Мен анда 5 класс, 6 класс оқып бергенде, қарап йөргән иде. Бергә иногда анымны неләргә хаятнамага йөреләдегән инде. Қартадан бергә йөргәсәдегән. Қарап йөргәндә, наверное, мені бер нәмә итеп үзенә нәяне күңеленә салган да. Соңгы ягын аның менә мен қолымға ләфті ол. Быел Ихлас Расул мәчеттен төзү башлауга 10 ел. Аны инкыйлабка кадәр торган иске мәчет урынында салганнар. Мәчетнең перспективасы зур дип саный Вәли Әхмәт хәзрәт. Җәмгыя авылдашлар гына түгел, күрше 4 авылдан да күп мөселманнар, үзбәкләр, таҗиклар килә. Соңгы вакытта хатын-кызлар да актив йөри башлаган Аллаһ йортына. 2013 елны башладык бу мәчетне. Таптык спонсорны. Менікі яқшы білішім еді, Раиф Хайрудинов. Ол малы тебесінікі кішісі. Ол фермер ауылында. Біз аныма сөйлешіп, общий язык табып, әйбәт кіші болып шықты. Анчақ ярдам қылды. Хәзер авылда өлкән буыннан 2 генә кеше. Шуларның берсе хәзрәтнең әнисе, 89 яшын тудырган Гөлсарвар ханым. Яшемне яшадым, ашымны сатым, балаларымны үскәрдем. Инде бу ягын Алла қолына үзем. Бүген бармын, иртәгә юкмын дип отырган. Толка бер Аллам бар. Алламнан башка әйтер һеч сарам юк. Балаларымға исәнлек саулык берсен дип отырадым. Башкасым юк. Мәчетне төзү Вилдановларның гаилә эшенә әверелә дип әйтсәң, ялгыш булмас. Гөлсарвар ханымның 7 улының берсе һөнәре буенча төзүче. Бу изге эштә абыйсының беренче ярдәмчесе булган ул. Яшәп китсен инде, яшьләр яшәсен. Алла тәгалә мир берсен дөньяга. Бала багырлар акыл может керер авыл халкына. Малайлар да ыйлады, рәхмәт авыл халкына бек катты ыйла, юма көн тола катты әбиләр булды монда укытып белгәнебезне. Юма көн калып күп булды яшьләр. Может Алла тәгалә яңалык берип дөньялар төзәлеп китәр. Изге гамәлләре белән башкаларга да үрнәк мондый кешеләр. Сүз белән дә, эшләре аша да яхшылыкка гына өндиләр. Башкортстанның төньяк көнчыгышында урнашкан Кыйгы районы Юкәликүл авылында Розия һәм Шамил Шариповлар берничә ел элек йола йорт ачканнар. Алардан үрнәк алып күрше Салават районында да якын көннәрдә йола йорты ачылган. Бу эшне оештыручылар Амур Фәсахов һәм Рәзилә Галиаскарова.
Ауылдашларына рухи, әхлақи ризык бирү мақсатыннан җиң сызганып эшкә тотынган тырыш лаклы халкы турында Башкортстаннан коллегаларыбыз әзерләгән сюжетны сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Уфа Чиләбе юлы белән 200 км узуга безне Лаклы авылы кыла җыеп каршы ала. Салда йөзәргә яратучылар бу авылны бик яхшы белә, чөнки авыл яныннан гына Әй елгасы уза. Һәм бу авылда без бүген Йола йорты ачылышын караячакбыз. Тирә-ягы биектау, куе урман, берничә чишмә уратып алынган авыл өстендә без барып җиткәндә моңлы азан тавышы яңгырый иде. 2021 елда гына кулланылышка кертелгән зур мәктәп, мәчет, мәдәният йорты барысы да бер тирәдә урнашкан. Лаклының тарихы бик бай. Авыл халкы сөйләве буенча 1552 елдан соң Явыз Иван Казанны алгач, бу төбәккә Казан арты татарлары килеп урнаша. Тайми дигән авыл бар, беренче название Атау. Ана шул Таймидан Лаклы Тайми беренче названиесе монда просто Лаклына булмаган, Тайми Лаклы инде. И аннан килеп утыралар 1920 елны мишәрләр тоже. 1970, 1950, 70 тирәсендә килеп утыралар, монда служилый татар, дәфтәри татарлар типтерләр. Сәфәребезнең төп сәбәбе Йола йорты ачылышында катнашу. Ул авыл мәдәният йортының 2нче катында зур гына бүлмәдә урнашкан. Безне монда җыр һәм сый белән каршы алдылар. Әйдәгездән узыгыз, бәрәкәтле Лаклы җирендә кунак булып кайтыгыз. Йола йортын булдыруга бөтен авылның көче кергән. Кемдер акчалата ярдәм итсә, башкалар сандык төбендәге иң кадерле ядкарларын, әби-бабаларыннан калган чигүле-сөлгеләр, сиртмәле бишек һәм хәтта борынгы Коръән китабында алып килгәннәр. Менә бул ташландык бер бүлмә иде, шуңа ремонтлар ясатып, үзебезнең берни ди ситтән бертендә акча авылдан, конечно, азрак финанс ярдәм иттеләр. Калган без үзебез менә шу үз кешеләре белән тырышып, авыл халкы белән бергә эшләп, менә шул дәрәҗәгә җиткәндек. Бүген көндә безгә әбиләр, бабайлар, аятлар укытыра киләләр, хәл сорашып, сөйләшеп утыра киләләр, һәм чәй эчеп, Коръән тыңлап, сыгып китәләр. Оештыручылар сүзләренчә, Йола йортының максаты авыл халкына сөхбәт корыр өчен һәм үсеп килгән яшь буынга борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне, йолаларны тапшыру урыны булу. Мына бу өйне 2 ел буе мин хыялланып йөрдем. Шунда укытыр идем, шунда мин балаларны укытыр идем. Старо-татарский иске борынгы татар хәрефләре белән элекке безнең карт нәйләр укыган. Мин әнкәем 19-нчы елга ул 1900 ул иске татар хәрефе белән укыйды. Мин дә шул хәрефләрне мондагы халыкларга, борынгы татарларга өйрәтеп, безнең бит инде монда Казан ягыннан килгән татарлар. Әгәр дә инде халыклар кабул итеп, шунда килеп йөрсә яшьләр килеп йөрсә, без аларга йолаларны калдырыр. Үзебез белгән ничек безнең әби-бабайларыбыз кияүгә биргәннәр, кияү каршы алганнар, килен шундый бөтен йолаларны калдырыр дип ниятләп шундый өй төзедек инде. Таштан күтәрелгән мәдәният йортында урнашкан Йола йортының эченә җан өрүдә, диварларын бизәүдә Әбүзәр Габбасов саллы өлешен керткән. Тәрәзә анда бураның бүрәнәләре, пеш авызлары эшләнгән минем куллар белән инде, что было какой-то старый, избаның эче булсын дип тырыштык инде, чтобы күренеп торсын. Коры бетон стена гына булмасын. Тантаналы ачылыштан соң килгән кунакларга һәм урындагы халыкка Лаклы һәм күрше авыл үз эшмәкәрләре көче белән әзерләнгән бәйрәм концерты тәкъдим ителде. Игезәк Лида Юсупова һәм Лира Латыпова 35 ел мәдәният йортында урнашкан китапханәдә эшлиләр. Киштәләрдә татар китаплары Өмет, Кызылтаң, Сөембикә кебек гәзит-журналларда урын алган. Без балалар белән ул Йола йортында экскурсиялар үткәрербез, төрле чаралар үткәрербез дип хыялланып калабыз. Күбрәк балалар хәзер русча сөйләшергә яраталар. Шуның өчен без китапханәдә татарча китапларны аларга укытырга тырышабыз. Алдагы көннәрдә дә безнең китапханәбез татар язучылары китаплары белән тулыланыр дип өмет итеп калабыз. Безнең класста 10 балабыз. Без укыйбыз татар теленнән дә, әдәбиятта. Мин бик яратам ул телне. Китаплар алып торам. Менә өйдә тагын 1-2 китабым бар, мин алган идем. Икенче атнада укып бетсәм китерәмен, ягына алырмын. Булай детектив, шундыйларны мин укыйм.
Бөек Ватан сугышында хәлак булганнарның һәм катнашканнарның истәлегенә Советлар Союзы заманында ук эшләнгән һәйкәлләр бүгенге көндә яңартуны таләп итә. Тырыш лаклы халкы бу эшкә дә бергәләп тотынмакчы. Гомер буе мәктәптә укытучы булып эшләгән Светлана Хайретдинова әйтүенчә, әлеге көндә Стелланың проекты өстендә эш бара. Финанслар белән бәйле мәсьәләләр дә туа. Менә бу изге эштә, авылдашлар, сезнең барыгыз да кушылуыгызны сорыйбыз. 19-20 гасырларда тирә-якта дан тоткан мәдрәсәсе булган Лаклы бүгенге көндә дә көчле, ныклы авылларның берсе булып тора. Мондагы халыкның тырыш булуы, эш сөюе, урыннарының туристик яктан өметле булуы киләчәктә дә авыл сакланачак дигән ышаныч уята. Башкортстанның төньяк көнчыгышында урнашкан Лаклы авылы бүгенге көндә тулы канлы тормыш белән яши дияргә мөмкин әле. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Апасыларның Казандагы якташлык җәмгыяте бик күп игелекле гамәлләре белән аерылып тора. Һәм шулар арасында иганәчелек гамәлләре дә соңгы планда түгел, аларга буларның барысы өчен дә, барлык изгелекләре өчен дә зур рәхмәт белдерәсе килә. Багыш авылында узган шундый үзенчәлекле чарада безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Ул әзерләгән видеоязмага күз салыйк. Багыш авылы район үзәгеннән шактый еракка урнашкан. Чувашия ишегендә үк. Кайчандыр районга бару меңбәлә булган авылда бүген юллар яхшы, урамнар киң итеп чистартылган. Авылның тарихы бай, табигате матур, кешеләре ачык, киң күңелле. Дан орденнарының тулы кавалеры Ислам Насыбуллинның туган авылы бу. Безнең Шеримшан авыл җирлегенә 3 авыл керә, Шеримшан, Багыш, Айкүберген авыллары. 800 га якын кеше яши авылларыбызда. Махсус программа буенча жылы клублы булган авыл ул Багыш, һәм аның бер дә буш торганы юк. Клуб мөдире Сания Вафина төрледән-төрле чараларны оештырып кына тора. Авылыбызда мәрхәмәтле, игелекле егетләрбез бар. Һәр чараларда, авыл бәйрәмнәрендә, яңал бәйрәмнәрендә шушы егетләргә мөрҗәгать итәм. Аларны әйтмәм мөмкин түгел. Хәбибуллин Тахир абый, Ярбиев Марат, Вафин җәүдәтләр. Алар һәр вакытта да миңа булышалар. Районнан читтә булса да, иң актив авылларның берсе булып тора. Нинди генә эшләр эшләнмәсен, нинди генә чаралар уздырмасын, алар һәр вакытта да райондагы чараларда катнашырга тырышалар. Халык монда бик күндәм, һәм шул вакытта халык бик эшчән. Алар бер-берсенә һәр вакытта да ярдәм итәргә торалар. Олысын олылап, кешесен кеше итеп торалар алар. Нинди генә чаралар булмасын, алар һәр вакытта да күтәреп алалар. Бүтән яктан актив алар булышалар. Авылны төзекләндерү буенча, юллар салу буенча, зират эшләрен карау буенча, алар һәр вакытта да үзләренең өлешләрен кертә. Кем белән генә сөйләшсәң дә, авыл халкының бердәм, ярдәмчел булуы турында әйттеләр. Авылыбыздан чыккан җегетләр безнең бик күп, инде яшьтән читтә яшәсәләр дә, авылыбызны онытмыйлар, аларга бик зур рәхмәт. Нинди генә чара оештырсак та, алар ярдәмендә башка бер чарабыз да узмый. Авыл көннәре, менә бүгенге бәйрәмебез. Авылдагы әмәләрдә мәчетләргә бик зур, мәктәпләргә зур ярдәм итәләр. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шәһәр үз исеменнән, авыл халкы исеменнән бик зур рәхмәт җегетләр. Нинди генә эш килеп чыкса, нинди генә чаралар булса да, авылыбызның җегетләре авылда торалармы, авылда туып үсеп киткәннәрме, или әтиләр авылда туып үсеп киткәннәрме, барысы да һәр вакытта ярдәм итәргә тырышалар. Авылда туып, хәзер Казанда яшәүче игелекле, ярдәмчел егетләр авыл халкына яз бәйрәменә бүләк итеп яраткан җырчыларын чакырып китергәннәр. Ул 2 сәгатьтән артык тамашачыларны рәхәтләнеп ял иттерде. Бүгенге көндә Багыш, аю кидергән Шеримшан авылында туып үскән, хәзерге вакытта хәрби хезмәттә булган егетләрнең әниләрен бәйрәм белән котлап, Казандагы Апас якташлык җәмгыяте бүләкләр тапшырды. Шушылай зурлап, Казанның якташлары җәмгыятенә дә бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Бик каты хөрмәт итәләр, бик зур рәхмәт барсына да. Балалар исән-сау булып, илләр көннәр тыныч булып, балаларыбыз исән-сау әйләнеп кайтырга насыйп итсен. 5 генә укыды. Ул беренче бала булган бөтен эш анарга булды. Терлектә карашты, чигендердә кәтмәнәсте бөтенсен аңа ияртеп бардым. Бик акыллы, бик тыңлаучан бала булып үсте инде.
Сен саусақ белән кайтулар белән кайтсына, я Рабби Ходаем. Без шуны телибез, намаз укыган сайын да гөрсен балалар истәйин, төнлә уянып китсә, алар истәйин дә. Сен сау гына кайтсына, һәр барча балабызның да, һәр барчабызның Ходай, я Рабби. Октябрь айында хәбәр генә бирдек. Бөтен авыл җегетләре, авыл халкы кушылып, үзебезнең җегетләргә кемнәр һәр вакытта хәрби операциядә катнашалар, барсы да җыелып, кирәк әйберләрне алып, bir тапкыр илтеп кайттык. Менә хәзер тагын әйберләрне алабыз, Алла бирсә, бер-ике атна эчендә тагын шунда барып, үзебезнең җегетләргә шул алган әйберләрне Алла бирсә тапшырып кайтабыз. Барсына да бик зур рәхмәт. Багаш авылы китапханәсенә исә Якташлар җәмгыяте көче белән нәшер ителгән Апас районы мәчетләре дигән китапны бүләк иттеләр. Бу көннәрдә Васильева спорт базасында Россия кубогына ярышлар уза. Әлеге ярышларның үзенчәлеге һәм гомумән нинди ярышлар икәнлеге турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Барс канатлары командасы уенчысы Марсель Рәхмәтуллин белән сөйләшәбез. Исәнмесез. Марсель әфәнде, менә бүген сезнең ярышлар башлана. Менә әлеге ярышларның үзенчәлеге турында сөйләшеп алыйк әле. Ул Кубок России, ул турнир шикелле Кубок России. Ул чемпионат России түгел. Чемпионат России безнең 2 кругта уза. Вот апрельдә беренче круг, аннары икенче круг ноябрьдә. Ә булай кубоклар ул Төмәндә, Санкт-Петербургта узалар, шунда. Аннары шулай. Ну, ничек дип әйтим, в разных городах проходит. Шәһәрләрдә. Баскетбол белән шөгыльләнүегез күптәнме? 14 ел. Һәм бу минем уйлавымча ничектер стимул бирә торгандыр, әйме тормышта? Конечно, шундай дисциплинирует, любой вид спорта дисциплинирует кешене. Всегда ирендерәйне, барасы килми, барасың. Ә тренировкалар ничә мәртәбә уза? Һәр көнне 3 сәгать. Шулай уңышка ирешү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Иренмәскә кирәк, торырга, барырга, без моны командага чакырабыз. Колясчикларны, ампутатларны идә утырып, нәрсә анда? Килсеннәр, перевернем ихнюю жизнь всю. Килсеннәр. Ул баскетбол, башка баскетболдан бит инде гадәти баскетболдан аерылып тора. Анда нинди үзенчәлеге бар аның? Безнең баллар бар, һәр бер кешенең, игрокның бал бар. Бер балдан 4,5 бал. 4,5 инде ул ампутантлар инде. Вот бөтен командага 14 бал, 14,5 бирәләр. Бал 5 кешегә 14,5. Күбрәк уже жарамый. Һәм 14,5-ны һәрбер кешегә бүлеп бирәләр инде. Да, һәрбер кешегә. Кайсы команда белән очрашасыз, сезнең көндәшләрегез кем булачак? 6 команда килә, Юградан, аннары Төмән, Мәскәү, Ульян, Санкт-Петербург. Үзегезнең кәеф, русчалап әйтсәк, настрой ничек соң, ничек җиңәрсез? Без Россиядә одни сильнейших дип, инде, извините за мою скромность. Шулай да барбы, менә бу бик көчлеләр, алар белән тырышырга кирәк. Безнең Россиядә бер генә команда кеше, ул Санкт-Петербургтан. Без 9 тапкыр серебряный призер чемпионат России, но бер тапкырда булмадык чемпион России. Безнең шундый цель. Турнирларда аларны табыз, а чемпионатта булмый. Финалда 1-2 очка барыбер. Или овертаймда проигрываем. Марсель, минем уйлавымча, сезнең өметләр зур. Чөнки тәүлегенә 3 сәгать тәүбәкәем сәламәт кеше дә шөгыльләнми торгандыр. Менә бит. Кулар веш кан мазойлар веш кулар. Туп ата. Әмма арбага килгәндә. Туп ата түгел, гел кул белән җирисен. Гел туп кул белән дә туп гел кулда нитәргә. Хәрәкәттә. Әмма арбага килгәндә ул башкалардан аерылып торамы? Ул махсус спорт өчен яраклаштырылганмы? Арбалармы? Нәй? Арбалар, алар специальныйлар, конечно, заграничные арбалар, Германия, Англия, бик дорогие. И под каждого, под травму, каждому индивидуально делается. Яраклаштырыла имы? Да. Иң авыры һәм
теләкләрегезне әйтсәгез, бу ярышта катнашучыларга, көндәшләрегезгә бәлки? Без травм инде, без шулай әйтәбез. Самое главное, без травм. Самое главное, без травм. Без сезгә уңышлар телибез һәм җиңү яулап кайтырга телибез. Рәхмәт. Алдағы елларда да дәвамлы җиңүләрегез юлдаш булсын сезгә. Амин, шулай булсын. Көңел көрлеген җыймыйча яшәргә. Рәхмәт. Мен дә хочу бөтенесенә душевной гармонии, весеннего настроения пожелать. Исәнлек, саулык. Иншалла шулай булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашып, тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Сезне Алия Сәлимҗановага бирәбез. Ул дөнья яңалыклары белән таныштырыр. Полиция хезмәткәре Эммануэль Кабвал Абуджа шәһәре үзәгендәге юл хәрәкәтен бию ишарәләре ярдәмендә көйли. Тәртип сакчысы машина йөртүчеләрнең игътибарын җәлеп итү һәм эш вакытының киеренкелеген азайту өчен бии башлаган. I joined police traffic in 1 June 2008. Кайбер шоферлар пост аша үткәндә минем юлдагы хәрәкәтне чын күңелдән контрольдә тотуымны күрәләр дә, моның турында миңа әйтәләр. Алар минем кемнедер туктатуымны күрмиләр, мин бу эшкә яхшы әмәл таптым дип уйлыйм. Полиция хезмәткәре әйтүенчә, башкала урамнарындагы хәрәкәтне уңышлы контрольдә тоту аңардан тизлек һәм зиреклек сорый. Тыгылыш вакытында син тәнеңне дә эшкә җигәргә тиеш ди Эммануэль. Мәгълүмат чаралары язуынча, гаҗәеп биюләр инспекторга автомобильчеләр арасында танылудан тыш берничә җәмәгать оешмасыннан бүләк тә алырга мөмкинлек биргән. Иркутск өлкәсенең Зур Галаусная бистәсендә Байкал күлендә дөнья дәрәҗәсендәге спорт йолдызлары катнашында 2нче тапкыр иптәшләрчә хоккей матчы узган. Хоккей йолдызлары белән Иркутск өлкәсе җыелма командалары җиңү өчен көрәшкән. Быелгы матчта Олимпия чемпионнары Вячеслав Фетизов, Александр Якушев, Андрей Коваленко, Алексей Жамнов катнашкан. Уенга өлкә губернаторы Игорь Кобзев та кушылган. Уен 6-6 исәбе белән тәмамланган, әмма аның максаты спортка җәлеп итү генә түгел икән. Вячеслав Фетизов билгеләп үткәнчә, мондый чаралар төбәктәге экологик хәлгә дә игътибар юнәлтә ала. Климат үзгәрү, биологик төрләр байлыгының юкка чыгуы һәм гомумән экологиягә бәйле һәр нәрсәне популярлаштыруга ярдәм итә, ди легендар хоккейчы. Мы сыграли удивительный матч на удивительном озере Байкал. Гаҗәеп Байкал күлендә искиткеч шәп хоккей уйнадык. Без ватаныбызның байлыгын сакларга тиеш. Бу матчлар күлгә бик әйбәт реклама. Дөньядагы иң тирән төче сулы Байкал күле 1996 елда ЮНЕСКОның Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелә. Ул Бөтендөнья табигый мирасының иң олы объектларының берсе булып тора һәм ел әйләнәсе бөтен дөньядан меңләгән туристны җәлеп итә. Байкал бызында хоккей йолдызлары катнашында беренче иптәшләрчә хоккей матчы 2021 елның 8 мартында узган. 2022 елда боз шартлары хәтәр булганга күрә уен үткәрелми калган. Икемеңдә 23 елда Рамазан айы 23 мартта башланып китә, ягъни ул көнне таң беленгәнче без уразага керергә тиеш булабыз. Уразаның соңгы көне 20 апрельгә туры килә. Ә инде 21 апрель көне уразага ите була. Беренче таравих мәчетләрдә 22 март көне укыла, ә соңгы таравих 19 апрель көне булачак. Аллаһы Тәгалә киләсе Рамазан айын хәерле итеп, тынычлык, иминлек һәм саулык, сәламәтлек белән каршы алырга һәм үткәрергә насыйп итсен иде. Ураза айының фазиләтләре нәрсәләрдән гыйбарәт? Булар хакында Ярдәм мәчете имамы Фәнис хәзрәт Мингәрәев сөйләп узар. Җомга вәгазы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Җомгаларыбыз изге мөбарәк була күрсен. Шушы мизгелләрдә сезнең белән уйланыйкчы. Без Рамазанга хәзерләнәбез. Рамазан безнең өчен бит улы нигъмәт. Һәм инде уйланып карасак, Аллаһ Хак Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә ничек дип әйтә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вад-духа вал-лайли иза саҗади. Ике үзенең нигъмәте белән вәгъдәсен антын бирә Раббыбыз. Нинди вәгъдәләр белән?
яқты таң белән ди, һәм каплап алынган төн белән ди. Уйланыйк, менә шушы Рамазан вакытлары җиткәндә яқты таң ул нәрсә диеп безгә мөрәҗәгать итсен Раббыбызның. Әй бәндәм, уян, йоклап ятма. Шушы мизгелләр олы нигъмәт. Шушы вакытта үзем сиңа саваплар һәр нигъмәт өчен бирәчәкмен. Һәм дә инде һәрбер изгелегең сансыз күләмдә бәрәкәт булып артачак дигән вәгъдәсе һәм мөрәҗәгате түгелме Раббыбызның. Акаплап алынган төн икән. Әй бәндәм, бүгенге көнеңне үткәрдең. Менә хәзер инде каплап алынган төндә син ризыклана аласың, ризыкның тәмен белә аласың. Үзеңнең тормышыңның шөкрен аңлап, миңа рәхмәтеңне укырга вакыттыр дигән әмере түгелме? Шушы әмерләрне һәм шушы мөрәҗәгатләрне җәмәгать ишетик. Бу мизгелләрне кулыбыздан ышкындырмыйк, форсатны җуймыйк. Ә инде кылган изгелекләребез Раббыбызның рәхмәте булып, ике дөньяның олуглыгы булып, һәммәбезгә дә һәм гаиләләребезгә дә бәхет, игелек, сәгадәт булып торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Cuma günü Hayır Kene sahifesine kirişəbiz. Studiyamızda qonaqda Zəkat Xeyriyyə Fondi xidmətkari Dinar Ziyəddinov. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum Dinar. Dinar, bugün indi bizga nindi yanılıqlar bilan keldiniz? Yanılıqlardan indi biz Ramazan ayına әзерлек бара инде. Zəkat Xeyriyyə Fondun bilәбез, o bitində көпчілік халық біздің зәкәтләрін Рамазан айында түләргә тырышалар. Асылда һәр кешенең үз датасы булса да, аннан тыш битендә ифтар, фидия, ул безнең эшебез шундый, асылы мохтаҗларга ярдәм итү күбрәк инде Рамазан айында. Безнең эшебез Рамазан айында инде бик каты шуңа әзерләнәбез әлегә. Мобилизацияләнгәннәргә ярдәм дә соңгы планда түгел дип беләм. Әйе, безнең сайтта һаман җыю алып барыла, мобилизацияләнгән егетләргә име. Әйе, ала бирсә, менә безнең инде мөфтиятебез тарафыннан тагын шул барып килү, аларга ярдәм алып бару планлаштырыла. Ала бирсә, бу көннәрдә инде иншалла көтәбез инде. Исән-сау барып кайтырга насыйп булсын. Әмма Рамазан айында ифтарлар, ланчбокслар әзерләү, ул шулай ук сезнең карамактамы? Ифтарлар инде бездә Зәкат Хәйрия фонды үзе ифтарлар оештыра. Без инде ифтарларга безнең шулай ук сбор ачык. Biz indi менә үткән елны Рамазан ayında 34 республикасының 34 мәчет мәдрәсәләрендә 34 ифтар оештырылды. Инде бу елда шуннан да кимрәк кимен куймаска тырышабыз. Ала бирсә, инде теләгән кеше шулай ук ярдәм итә ала, үз өлешен кертә ала инде. Шул. Бүгенге ярдәмгә мохтаҗ бала турында сөйләбез, ул кем? Бүгенге көндә безнең ачык сбор ул инде Шарипов Адель исемле егетебезгә, әнисе белән ул yetişкән. Инде анарга 16 яшь тирәсе, инде 16 тулаган әле бугай. Ул аның диагнозы ДЦП инде. Ничегрәк аның тарихы, ул гомумән әнисенең йөклелеге әйбәт бара. Ләкин инде Аллаһ Тәгалә шулай насыйп иткән, бала иртәрәк туырга насыйп була. Ул инде иртәрәк туа, шул иртәрәк туганда инде шул авырлыклар килеп чыгу аркасында инде тайпылышлар. Шул сәбәпле инде аның диагнозы шундыйга бик күп диагнозлар куялар кичәдән үк инде беренче диагнозы 7 айдан куя башлыйлар инде. Бик күп дәвалану курслары, бик күп реабилитация курслары үтә инде ул. Хәзерге вакытта инде аны әнисе үзенчә аңлый, якыннары гына үзенчә аңлый, үзенчә аңлата белә, ул акыллы инде аның теге зәгыйф түгел дип әйтик инде. Ләкин инде менә физик күнегүләр, инде шушы физик яктан мышцаларны селкетү аңа бик авыр бирелә, шуңа күрә аның сөйләве дә һәм инде селкенүләр дә инде авыр. Без инде аны әнисе ялгыз гына тәрбияли. Biz indi şuşu гаиләгә инде киләсе реабилитация курсын инде үтәргә ярдәм итәргә булдык. 60 мең җыю инде суммасы. Ничегрәк ярдәм итәбез? Тагын бер кат искә төшереп китик инде. Безнең иң гади һәм иң кулай усул ул әлбәттә безнең сайтыбыз аша zakat.rt.com сайтына керәбез дә Шарипов Аделне табып инде анарга ярдәм итеп була. Анда ике усул, беренчесе сайтыбыз аша, икенчесе карта номерына күчереп. Киләсе җиңел усул ул да булса SMS аша
77-15 қысқа номерына біз енді зәкәт сөзін язабыз да, буш ара қалдырып, енді кереклі сумын яза алабыз. Суммы язмасақ, енді СМС-ның бәйесі 50 сум. Суммысын язсақ, енді мәсәлен 200 деп язабыз екен, зәкәт буш ара қалдырып 200 деп язабыз екен, 200 сум көшірленеді демек телефоннан баланстан. Хәм енді шулай тірп ярдам етіп була. Хәм үшінші инғади ұсул, ол да болса, біздің енді 225-33-22 телефон аша шалтыратып білішерге енді ейсі кетіріп бей буламында нешек. 225-33-22 телефоны біз. Бекзор рахмет, әзір сауаплары насип болсын. Шушы балаларға да файдасы шифасы тезін рахмет. Исән сау ерегіз. Балаларның сәлемәтліклерін сақлау һәм ныгыту балалар бақшасында бірінші орында тұра. Кіндәлік гимнастика, икенче түрлі айтканда зарядка баланың физик һәм уйлау, фикірләу сәләтін үстірә. Ата-анадан соң кәйфсіз қалған баланың кәйфін көтерәм, шуқ болған баланы дисциплинаға үйрәтә, оялшан балаға активрақ булырга ярдәм итә. Шөгыл вақытында физкульт минуткалар һәм хәрәкәтле уйыннар шулай баланың сәламәтлеге өчен бик мөһим. Талны яшьтән бөгү дигән әйбер бар безнең халкыбызда да, Тукайда әйткән, картайып каткач буыннар эш белү уңайсыз ул. Шуңа күрә үзенең сәламәтлегенә юлдаш буласы күнегүләрне гомерлек бер гадәт итү мәслихәт. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Адам баласы гомер буенча гел хәрәкәттә булырга тиеш. Хәрәкәттә энергия туа. Моны сабыйларга карап та күзәтергә мөмкин. Шуңа да без бүген балалар бакчасына килдек. Аларның физик активлыгын ничек үстерәләр, шуны күзәтик әле. Физкультура белән шөгыльләнү балаларның сәламәтлегенә турыдан-туры бәйле. Ул иммунитетны күтәрә, көне буена җитәрлек дәрт, кәеф бирә. Шул сәбәпле балаларның иртәсе физик күнегүләр белән башланып китә. В нашем детском саду каждое утро в определенное время включается музыка. Безнең һәр иртә музыка белән башлана. Балалар ишетүгә үк аңлап ала. Димәк, иртәнге күнегүләр вакыты җиткән. Спортзалга ашыгалар. Олырак төркемнәрдә балалар мөстәкыйль рәвештә дә күнегүләр ясый ала. Хәрәкәтләрне ятлап бетерделәр инде. Күнегүләр күңелле, шаян ритмлы музыкага үрелеп бара. Балаларны җәлеп иткән әйбер дә шул. Монда алар сикереп, йөгереп, шаярып күңел ачалар. Укытучыларын да тыңлыйлар табигый. Күнегүләр беткәч, уйнап та алалар. Стараемся развивать дополнительные услуги. Гадәти күнегүләр белән бер рәттән өстәмә спорт секцияләрендә ачабыз. Әти-әниләре соравы буенча бер кемдә дә булмаган теннис секциясын ачып җибәрдек. Хәрәкәттә бәрәкәт. Игътибар итсәгез, физик тәрбия белән бергә фикер йөртү сәләте дә үсә, үзгәрә. Тенниска балалар атнага 2 тапкыр йөриләр. Балалар бакчасы өчен гадәти булмаган, әмма бик актуаль спорт бу. Олимпия уеннарына кергән бу спорт төре белән сабыйлар таныша, кагыйдәләрен үзләштерә, уйный башлый. Бу спорт игътибар һәм стратегик фикерләүне сорый. Большой теннис в нашем саду проходит уже 2-й год. Зур теннис түгәрәге безнең бакчада инде 2нче ел эшли. Халыкара 10S системасы буенча шөгыльләнәбез. Тенниска йөргән балаларның координацияләре яхшыра. Аларның физик халәтләре, моторикалары, күз күреме камилләшә. Күргәнегезчә, зур теннис өчен профессиональ корт кирәкми. Кечкенә балаларга спортзалда җитә. Физик күнегүләр балаларга гына түгел, һәркемгә кирәк. Шуңар физкультура укытучысы иртән балалар бакчасы хезмәткәрләре өчен дә дәрес уздыра. Тәрбиячеләр шул рәвешле энергия туплый, үз эшләрен тагын да яхшырак башкара. Сотрудников нашего детского сада нелегкая работа. Тәрбиячеләрнең эшләре җиңелләрдән түгел. Алар көне буе балалар белән физик эштә үтиләр. Мин моны күреп, бакча хезмәткәрләрен гимнастикага чакырам. Фитнес элементлары кергән тренировкалар үткәрәм. Футбол, резинка кулланабыз. Нәрсә генә дисәң дә, балалар бакчасы сабыйларны төрле яклап тәрбияләүдә зур урын били. Монда нәниләр яңадан-яңа әйберләр өйрәнеп тормышны күз аллый башлый. Музыкаль, сәнгати һәм әлбәттә физик тәрбия алалар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның бер хадисендә кешеләрнең гаепләрен тикшермәгез, көнләшмәгез, ачуланышмагыз, бер-берегезне ташламагыз, Аллаһның куллары булган хәлдә бер-берегезгә кардәшләр булыгыз диелгән. Һәрбер көннең, һәрбер мизгелнең кадерен белик. Йөргән юлларыгыз уң булсын, сөенечләрегез даимән артып торсын дип саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.